Туфан Миннуллин исемендәге бөтен Рәсәй драматурглар семинары хәзер ачып җибәрбез рәсми рәвештә. Сүз Камил Нугаевка. Менә Туфан абый ул бит инде иң авыр җиллар 90-нчы еллар, 95-нче еллар авыл СССРның беткән җиллары, әле республиканың аякка баскан җилларына финанс яктан авыр җиллар. Әмма ләкин аны курыкмыйча һәр вакыт дәүләт советында төрле җирдә чыгышлары ул гел республика өчен, безнең татар халкы өчен гел файдалы гына. Ул нинди генә сорауларны күтәреп чыкканлар икән анда республикада, Мәскәүдә дә. Ул аннан соң менә олы кешеләрдән битене Минтимер Шәрип сөйләгәндә, бөтенебез сөйләгәндә, аның теге даже социализм вакытында ул битене кашандыр обком бюросының ни булган битене әгъзасы булган. Ул вакытта даже ул вакытта Советлар Союзы вакытында бәсме ничек курыкмыйча даже обком бюроларында курыкмыйча сорауларны куя торган булган. Ул шуннан менә ул олы кешеләр сөйләгәннән мен әйтәм аны. Туфан абый бик милләтле җанлы, бик милләтле җанлы шуннан. Менә хәят даже менә кайбер кешеләр сорый, бүген бик җитми ул шуннан, бик җитми аның менә аның булуы. Әмма ләкин ну нишәтәсен менә мин шатланып килдем, чөнки ул менә минем теге искә төшерүм аның анага теге дуалар булып барсын инде, менә безнең шулай җыелып, аны искә төшерү дуалар булып барсын. 3-нче Россия күләм драматурглар семинарында катнашучыларга сәламләү хаты. Хөрмәтле язучылар, сәнгать белгечләре, чакырылган кунаклар. Сезне халкыбызның сөекле улы, бөек драматург Туфан Миннуллин истәлегенә багышланган 3-нче Россия күләм драматурглар семинарының ачылышы белән ихластан котлыйм. Бу чараның быел Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында үткәрелү аеруча әһәмияткә ия. Күп еллар Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты һәм иҗтимагый сәяси эшчәнлек белән чын күңелдән шөгыльләнүче фидакар әдип буларак та Туфан Миннуллин һәрвакыт татар телен, мәдәниятен, сәнгатен кайгыртты, милләтне дәүләт дәрәҗәсендә саклау өчен бөтен көчен биреп яшады. Әлеге чара татар драматургиясен үстерүдә үз өлешен керткән дип ышанам. Сезгә иҗади эшегездә уңышлар, яңа ачыш табышлар, зәвыклы тамашачылар телим. Ихтирам белән Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла Мөхәммәдшин. Туфан абый сагындыра. Барыбыз да беләбез. Милләт илләренә балта белән чапкан чагында Туфан абый арабыздан булмау бик безне сагындыра. Аның сүзе, аның үтә торган фикере кирәк иде, әмма ләкин нишлисең. Арабыздан китте, әле яшәрлеге, эшләрлеге бар иде. Һәм инде сүземне дулкынланам, түгәрәкли төшеп шуны әйтәсем килә. Бирегә килгән һәммәгезгә, ерак араларына килгән драматургларга, һәм шул вакытта журналистларга, һәм инде аның бердән бер кызы Әлфиягә олуг рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт Әлфия. Һәм киләчәктә дә Аллаһы бирса, милләт балалары, татар балалары, шушында яшәгән кешеләр без Туфан абыйны онытырга тиеш түгел. Аны онытырга безнең хакыбыз юк. Үткәргән саен шушында кешеләр җыела. Әтине искә алалар. Данил әфәнде, сез юкка итәсез, килеп ирешмидер дә дип, аның шулай аны искә алу, аны зурлау, ул аңа дога барып җитсен дип барыбыз да теләк теләсәк, миңа калса ирешми калмас. Бу чара ул зур булсын, күп кеше, йөзләрчә кеше җыелсын, берничә дистә кеше җыелсын, ул хәтле әһәмиятле түгелдер. Чөнки аның исеме драматурглар семинары дип әйтү, ул үзе үк ниндидер алга таба, киләчәккә таба ниндидер этәрешкә өмет сала. Мин драматург да түгел, язучы да түгел. Ләкин шул даирәдә гел кайнаган кеше буларак театр дөньясы миңа бик якын. Гәрчә анда эшләмәсәм дә, шушы безнең татар театры на үсешенә, аның милли рухын югалтмауга ул бер нигез ташы, аның бер терәве булсын дигән миндә өмет бар.
Озған семинарларда біз барыбыздан да жиылшып, мына біз мында елегенде көп әсәрләр оқыдық. Аның барысы да қойылмағандыр, қайбіреулері ол жеті бітіргендір. Ләкин меңа қалса, бұл семинарның қимметлігі шында біз коллегалар бір-біріміздің көзімізге қарап, бір-біріміз білен аралашып, бір-бірімізге фикірімізді айтып, бір-бірімізді аңыларға, яқынайырға yol сала мына бұл семинарлар. Барыңызға да оңышлар, біздің бұл ұшырашулар файда кетірсін, яңа идеялар, яңа фикірлер тудырсын, яңа юнәлеш алсын, бұлар барысы да театр сәнғатын көтеруге бір юнәлеш болсын. Рахмет. С вашего позволения я представлюсь. Меня зовут Фарид Нагимов. Я родился в маленькой деревне на Южном Урале. Мой театральный псевдоним Фарид Нагим. Пьесы были поставлены в Берлине, в Гамбурге, в Швейцарии, город Цюрих, в Варшаве. Была постановка в театральном центре Юджина О'Нила, где я месяц проходил обучение в присутствии критиков американских, драматургов. Драматург — это у них называется человек, который имеет отношение к драматургии. А сам пишущий автор, он называется playwriter, как бы писатель игры. Также я прошел двухнедельную школу обучения в Гамбургском театре «Талия театр». И свою миссию вижу здесь в передаче некоторого опыта, каких-то азов, может быть, секретов теории драматургии, теории драмы, теории творчества. Дело в том, что, наверное, одним из драматургов первых, с которым я познакомился, с его творчеством, это был Туфан Минулин. Была передача на советском телевидении, где показывали пьесы и спектакли по пьесам советских авторов. И там был спектакль «Старик из деревни Альдермеш». А в детстве очень часто испытываешь то, что сейчас называется панические атаки. Ну, человек стоит на краю жизни, и он балансирует, многого боится, и смерти, и болезней. Так вот, эта пьеса, этот спектакль каким-то чудесным образом меня поддержали. И этот старик, который сумел обманывать смерть, он вдохнул надежду и в мою детскую душу. Я это пронес всю жизнь и помню до сих пор. И, конечно, с особой силой благодарю и горжусь то, что я нахожусь здесь. То, что я буду вот сотрудничать с таким семинаром и семинаром его имени. Чехов говорил про какую-то землю в средней полосе России, что, мол, здесь такая богатая земля, что если воткнуть оглоблю, то вырастет телега. Вот. И я думаю, что, наверное, и здесь тоже не хуже земля, и если какие-то таланты смогут здесь расцвести, это было бы здорово. И я вижу в этом свое призвание, как вот такого драматурга, прозаика и преподавателя литературного института. Hazır indi bizge bayrak көтересі kaldı. Bayrakны көтеруіне Туфан abinin seyitli kızı Elfiye'ge hem Kamil abi sana topşırırsak cemaat karşı gelmez.